өйдә. Сәлам, сәлам. Мин дә өйдә. Без өйдә. Без өйдә, өйдә. Хәерле кич, дуслар, исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Без өйдә тапшыруын башлыйбыз. Туры эфирда без һәм һәммәгезне дә телевизор экраннары янына чакырабыз. Шулай ук безнең тапшыруны без нокта тв сайт аша да туры эфирдан карап була. Димәк, киттек. Кунаклар белән таныштырыйм әле сезне. Безнең татар эстрадасының бик матур сөйкемле иҗади гаиләсе Булат Бәйрамов һәм Ләйсән Гыймаева. Хәерле кичләр! Исәннәрмесез? Саумысыз? Хәерле кичләр, хәерле кичләр. Булат бик оялып кына гитара артында качып тора әле. Әйе. Куркам бит, камера кушылса. Ой, бик куркак инде син. Инде икенче кунагыбызны да сезгә тәкъдим итәргә телим. Э, яшь, э, әмма инде менә матур э, җырлары белән безнең тамашачыларны үзенә җәлеп итеп өлгергән безнең креатив җырчыбыз Рузилә Хәйретдинова. Хәерле кичләр, Рузилә. Сәлам, барыгызга да хәерле кичләр. Сәлам, Айгөл. Хәерле кич. Безнең бүгенге аралашу темасы ул әлбәттә инде хәзерге көннең э, кадагында булган э, менә шушы нәкъ тә бөтенебез дә кичерә торган үзизоляция. Барыбыз да без хәзер өйдә, э, күп кешенең тормышы өйгә күчте бит инде. Менә сорыйсым килә, Булат Ләйсән, иң беренче сездән, ничек бара сезнең хәзерге көндә үзизоляция вакытында Ә, гаиләдә тормыш, өйдә тормыш. Аллага шөкер, бик яхшы, бик рәхәт бара. Бер, бердән бер минус ул да булса эш юк, шул гына. Ага. Болай иртән балаларны мәктәпкә илтәсе юк. Плюс илтәсе булгач инде иртә илтәсе булгач иртә торасы буладыр инде. Иртә торасы юк. Тагын плюс. Ничәдә йокыда торасыз? Контрольдә балаларның төшке ашта нәрсә ашаганнарын контрольдә тотабыз, беләсеңме менә. Монысы да плюс. Бер бер генә Булатка миндә полный плюслар булды. Бер Әйе. эше юк икән аның. Бөтенесен мин эшлим, получается. Ләйсән, әйдә бераз зарланып ал әле. Нинди тискәре яклары бар үзизоляциянең? О, тискәре якларымы? Булат һәрвакыт янында. Әйе. Кичә үзебезнең концерт булган иде. Э, Туры эфирда шунда да әйттем, әйтәм, Булатны берәр айга әйтәм, эшкә җибәрәм, берәрегезгә эшче кирәкмиме дип. Ике айга җибәрмәкче иде. Ике айга, бер айга гына түгел. Авау, э, Ләйсән, бер дә жәлләмәстәеңме шулай чыгарып җибәререңме бер айга? Юк, ул бит бушка түгел, Айгөл. Ә түләсәләр генәмени? Әлбәттә. Ай, хәйләкәр син, Ләйсән. Кирәк. Чынлап та менә Киенергә кирәк, укытырга кирәк. Әйе. Э, балалар өйдә бит инде, әйме, хәзер өйдә укыйлар. Иртә торасызмы йокыдан? Ничәгә кадәр йоклыйсыз? Беренче безнең уртанчы тора, чөнки аның э, дәресләре тугызынчы яртыда башлана. Ул уяна, аннан соң без уянабыз инде, Зәйнәп уяна, э, бәләкәчебез. Аннан соң гына инде Таңсылуның дәресе башлану сәбәпле, ул инде бераз соңрак уяна. Рузилә, Рузилә, син, синнән дә сорыйм әле, менә ничек синең анда үзизоляция тормышлары, э, өйдә яшәп, өйдә генә яшәп буламы? Өйдә генә яшәп була икән, бу ситуациядән мин ниндидер теге плюс якларны гына эзлим, Аллага шөкер. Теге паникага бирелеп ятмыйбыз, үзебезне нинди нәрсә белән булса да теге шөгыльләндерәбез. Э, Булатны әйтеп куйып китте инде, рәхәтләнеп йоклыйбыз, йокы туйдырабыз. Э, Күңелле үткәрәбез көннәребезне, Аллага шөкер, бик рәхәт. Менә миңа рәхәт, Аллага шөкер, кызык миңа. Ә менә э, шушы үз изоляция башлангач та беренче вакытларда нинди дә булса депрессия э, яисә күңел төшенкелеге кичермәдеңме? Беренче вакытны әлбәттә булды, депрессия дигән әйбер, теге теге яңалыкларны карый идем инде көне-төне интернетка керәсең, Яндекс теге беренче хәбәрләрне укыйсың, нәрсәләр булган микән, кемнәр чирләгән микән дип. Хәзер инде андый әйбер юк. Гомумән, без э, мин безнең теге телевизорны кушсам да, мин аны мультикны гына кушам да Ясминәгә. Шул алай яңалыклар караганыбыз юк. Э, гомумән күзәтмим мин теге отпустила, русча әйткәндә, җибәрдек без бу ситуацияне. Шул. Ә, ир, э, инде тынычландың, ияләндең, өйрәндең. Өйрәндек, әйе, бик рәхәт. Хәзер белмим инде, ничек, ничек эшләп китерсең дип инде теге уйлый башлыйсың хәзер. Теге ничек кайсы җайланып киткәч тә ничек эшләп китербез микән дип инде шундый уй белән хәзер яшим. Рәхәт миңа болай. Әзме күпме барыбер ялкаулык баса бит, әйеме, өйдә ятып, өйдә торып өйрәнгәч. Әйе, барыбер. Әйе. Булат, Ләйсән, менә сездән сорыйм әле. Булат, синнән башлыйсым килә. Булат, э, шушы менә үз изоляция вакытында нинди дә булса, э, менә еллар буе эшләнмәгән берәр эш башкардыңмы яисә яңа һөнәр үзләштердеңме берәр? Мин үземнең пешерү осталыгын э, шомартам, Айгөл, шуның өстендә эшлим. Гомер пешермәгән ризыклар пешердем. Хачапури. Үзебезнең, бу инде безнең ризык түгел, безнең илнеке Э, Кавказ ризыгы, шулай ук э, үзебезнең Әгерҗе районы Ишбубый авылы ризыгы шәңгә пешердем. Менә бит әй. Ләйсән, ә син әйтәсең бер айга җибәрәм дип. Син аны бер айга кухняга керт. Кухняны Булатка тапшыр бер айга. Гадәттә беләсең ничек, Айгөл? Теге э, камераның артын, телефонның артын бит инде халык күрми, халык аны. Булат пешерә дип уйлый. Үтермә инде. Ләкин камера артында бөтен эшне дә мин эшлим. Эшләми ялган, чи ялган. Сез туктагыз инде, сез сез инде менә туры эфирда гына талаша күрмәгез, яме. Без шул туры эфирны керттек бит инде талашыр өчен. Эфир беткәч тә талашырсыз, яме. Хәзергә сабыр, сабыр була күрегез, зинһар өчен сабыр була күрегез. Ну, эләгә сиңа хатын, ярый менә Рамазан ае җитә. Ну, эләгер иде, конечно, башка вакыт булса. Ой. Үтерә бу. Уже ярамый кыясланды. Әйе. Ләйсән, ә, син менә нинди дә булса еллар буена, айлар буена менә эшләми торган, э, күптән инде кырыйга куйган нинди дә булса зур эшеңнәреңне башкардыңмы менә шушы Э, үзизоляция башлангач? Так, әйе, башкардым. Мин инде шушы изоляция э, башланыр, башланыр алдыннан түгел, башында. Башланыр алдыннан, син белә дигән башланачагын. Синең хатының күрәзәче дә икән. Ничә ел буена җыелган концерт күлмәкләремне э, тутырып алып куйдым. Киемнәр, кием киелмәгән киемнәремне капчыкларга тутырып әзерләп куйдым. Ләйсән, куркып киттем. Концерт киемнәрен чыгарып ташладым дип әйтә, әйтәсез дип торам. Юк. Үттертеп яндырды. Ташламыйм. Әйе. Ташламыйм. Җыеп куйдым. Ага. Шулай әйтәләр бит инде, э, шундый кирәкмәгән, киелмәгән киемнәрдән арынырга кирәк дип. Ниһаять. Яңа, яңа киемнәргә урын әзерләп куйдым. Изоляция бетүгә кибеткә чабасы. Бар икән, күрәселәр Булат. Син кесәңне, кесәңне калын тот. Бу принцип бөтен нәрсәдә дә эшли ди җәмәгать шулай. Ләйсән, ә менә шушыңынчы бер дә тотып эшләп карамаган нинди дә булса яңа һөнәр э, өйрәнмәдеңме менә шушы бер ай эчендә? Өйрәнде, өйрәнде. Өйрәнде, кадакка басырга өйрәндек Айгөл. Ә. Мин аның туган көненә менә дигән такта ясадым, кадаклы такта. Үзегез ясадыгызмыни? Кармак турында анекдотны беләсеңме? Юк. Белмисезмени? Сөйләсәгез беләбез. Әйдә сөйләде. Үзем сөйлим. 8 март иртәсе ир белән хатын йоклап яталар, хатын иртәрәк уяна да тизрәк кыбырсый-кыбырсый ирен уята. Кадерлем бәгырем, син нинди көн икәнен беләсеңме бүген, ди, теге ире әйтә. Хатын, беләм инде, беләм, 8 март, йоклыйм инде бераз, ди, бир әле йокларга, ди, бүген бит ял көне, ди. Тукта, тукта, ә син миңа бүләк алдыңмы соң, ди, хатын әйтә. Ире әйтә, алдым инде, алдым, ди, тукта, йоклыйм инде, ди. Һаман, тукта. Хатыны кыбырсый бит инде, слушай, ә ул бүләгең миңа ошармы соң, ди. Ярар, хатын, ошамаса, кире үземә бирерсең, мин күптән андый кармак турында хыялланган идем инде, ди. Менә, шул. Теге кадак, бүләк иткән кадак та нәкъ шул кармак кебек булып чыкты. Мин ул кадакка баскан кешеләрне күргәлим, әйме? Ул авырмы ул чынлап та, катлаулымы басырга кадакка? Басып кара, Айгөл, белерсең. Менә башта сез Кунакка кил, бастырырбыз. Киләм болай булгач, кадакка басыр өчен махсус киләм. Киләштек. Куркыныч нәрсә. Куркынычмыни? Авыр, авырмы? Басып карарга кирәк. Теге психологический ни инде, авыр кебек тоела. Баскан минутларда чынлап та авыр. Ну, басып карамыйча белеп булмый инде, басып карарга кирәк. Аны аңлатып булмый, әйе. Әйе. Рузиләгә дә, Рузилә? Әйе. Ә сиңа да шул ук сорауны бирим әле, менә үзизоляциядә нинди зур-зур эшләр башкардың, гомер эшләмәгән нинди яңа эшләр башкардың? Бармы шундыйлар? Зур эшләр дип инде, ул хәтле теге зур эшләр, ниндидер грандиоз эшләр башкардым дип әйтә алмыйм. Без инде менә атнага бер-ике тапкыр онлайн концертларыбызны куябыз. Э, төрле инде нәрсәләр эшлибез без тагын теге төрле видеолар, кызыклы видеолар төшерергә тырышам. Үземнең Инстаграмга, кстати, күбрәк вакыт бирергә булдым мин менә шул. Шуның белән шөгыльләнәм. Фотога төшәбез, матур-матур фотолар ясыйбыз. Э, шул. Э, бер дә, бер дә кулыңа тотып карамаган, бер дә кулыңа тотып эшләп карамаган э, яңа яңа эш үзләштермәдең инде, юк андый әйбер. Юк, андый эш үзләштермәдем, юк. Әһә, ярар әле вакыт бар. Тизрәк без Вакыт бар әле, әй, тагын бер ике ай. Тизрәк, тизрәк без бу зәхмәттән котылсак иде дә инде, тизрәк менә э, гадәти матур тормышта концертлар куеп дәвам итсәк иде шушы матур тормышны. Амин, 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 амин. Әйе, э, Булат, Ләйсән, Ләйсән, менә сиңа бирим әле сорауны. Сез бит инде икегез дә иҗат кешеләре, э, һәм инде сезнең төп керемегез миңа калса нәкъ тә менә шушы иҗат дәрьясында э, концертлар, анда э, шәхси кичәләр э, белән менә шуңа бәйләнеп барадыр. Йә, хәзерге көндә бит инде бөтенләй артист кешесе өчен менә сәхнә кешесе өчен эш тукталды. Керем юк. Сез менә, Ләйсән, ничегрәк хәзерге көндә тормыш алып барасыз? Сезнең акчагыз җитәме? Яисә сезнең тагын каяндыр азмы-күпме керемегез бармы? Дөресен генә әйткәндә, бернинди керемебез дә юк. Һәм инде бу тема менә теге ничектер куркыта да әлеге турыда, әлеге хакта уйлый башласам. Ләкин инде без ничектер Күп балалы гаилә өчен балалар транспортта йөргән өчен 600 сум бирәләр ике балага. Берсенә 300 сум, икенчесенә 300 сум. Менә шул акчага яшәп торабыз. Алла, күп икән. Э, транспортта йөрмиләр бит хәзер, әйеме? Менә бит запас. Әйе, әйе, менә шул бар әле. Әлегә. Булса, кысыбрак тотырга тырышабыз инде һәм э, Аллага тапшырдык, барысы да әйбәтләнер, җайланыр дигән өмет белән яшибез. Хачапури сатам, менә шәңгә пешереп сатам шулай. Менә шуңа күрә әйтәм бит, яңа һөнәр үзләштерсәгез, бәлки менә әзме-күпме акча эшләп булыр иде дип әйтәм. Айгөл, кадакта басып тору тоже бушка түгел, яме, акча кыстырып куй. Шулаймыни? Менә бит, менә бит. Әзме күпме инде, менә үзегезгә файда була хәзер. Соң инде, соң. Әниме соң, нәрсә әйтергә теләгән ием, башка төрле сезнең бөтенләй бер җирдән дә керем юк бит инде хәзер, әйеме? Менә бу... Юк! Юк! Шулай да Әү? Рузиләдән дә шушы хакта сорыйсым килә. Рузилә, менә сезнең гаиләдә ничегрәк керем ягыннан син бит инде хәзер эшләмисең, әмма ләкин инде белүемчә, синең ирең башка системада эшли. Әйе, әйе. Керем буенча Аллага шөкер дип әйтим инде, минем ирем әлегә эштә, ул эшли. Аллага шөкер, әле алар эшлиләр. Ансы да бик әйбәт. Инде менә миңа күпләр әйтәләр иде, мин үзем бит балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып эшлим. Ә, үзең дә эшлисең булып чыга. Әйе, артистлар. Нәрсә кирәк инде ул сиңа, теге нервы бетереп, балалар белән эшләп йөрисең дип. Менә, менә тормышта нәрсә генә булмый ул. Теге бер көн бер көнлек дөнья белән яшәргә ярамый. Менә, менә шундый ситуация хәзер ул теге. Барыбер ниндидер булса акча керә, эшләмәсәк тә безгә теге зарплата, аванс килеп тора, Аллага шөкер. Шул, керем бар, бар, Аллага шөкер. Э, менә узган узган тапшыруларның берсендә Илназ Илназ Бах безнең тапшыруның башыннан ахырына хәтле ашыйсы килә дип кычкырып утырды. Менә шундый көннәргә калырга язмасын инде тизрәк без менә шушы зәхмәтне җиңергә язсын. Әйе, җайланып китсен инде. Э, э, Ләйсән. Минем Рузиләгә сорау туды, Рузиләгә сорау. Әйдә әле бир әле сорауны. Э, без икебез дә музыка укчысы белгечлек буенча. Анда эшкә кирәкмиме сезгә садикка? Тапкан соң вакытын сорый торган. Хәзер алмаслар инде. Тапкан соң вакытын сорый торган. Юк, юк. Әлегә беркем дә кирәк түгел. Аннары эшләрбез моны. Декрет ялына. Декрет ялына. Әйе. Декрет ялына киткәчтен син минем урынга килерсең гитарада. Соң, Рузилә. Рузилә, көне төне өйдә ятасыз бит инде. Көне төне өйдә булган вакытта хәзер нәрсә генә эшлисең? Э, гаиләдә артым булырга тиеш. Э, балалар өстәлергә тиеш. Менә хәзер нәкъ тә вакыты. Рузилә. Ләйсән. Әйе. Ләйсән, Булат, менә сез бит инде шулай ук өйдә бер туктамый, э, һәр вакытта да бергә, бер дә аерылышмыйсыз. Э, әйе, ярый әле менә бүлмәләр берәү генә түгел, бөтенләй бер бүлмәдә яшәрсәң, нишләр иең? Сезнең дә планнар үзгәрергә тормыймы анда? Э, Аллага шөкер, өч кызыгыз бар. Әле бит малай да кирәк, Булат. И, әле дә ярый, Айгөл, безнең ишегалды бар. Әйе. Ишегалдына чыгып китеп, әзрәк шунда бер-беребездән ял итеп алабыз. Әй, шуңа күрә, малай. Малай кирәк дигәч, һәрвакыт теге мәзәкне сөйлим инде, миңа бөтен җирдә сөйлим. Әйе. Бик каты малай теләгән әти сигезенче кызына Искәндәр дип исем кушты ди. Әйе. Бул Син әле сигезгә хәтле, сигезгә хәтле өметләнәсең, әйеме? Юк, нишләп мин әле бер бер менә ни артист, театр артисты бар име, Ляборов дигән. Мин аны турында укыган идем. Алар гаиләдә беләсең ничә бала үскәннәр? Ничәү? Ничәү дип уйлыйсың? 16. Ага. Я, Лапенко, Лапенко, Ляборов дим, Лапенко. Әйе. 16 бала, ул 16-нчысы менә күз алдына китерәсеңме? Менә 23 ел буена әни әле генә декреттан эшкә чыкты ди. Менә 23 ел декретта булган. Ләйсән. Ләйсәннең күзе болай кереп Ләйсән. Синең Булатның нәфис зурдан. Син син бу фикерләрне хуплыйсыңмы соң үзең? Минме? Әйе. Юк, әйтәм бит, күзем тартыла башлады. Кызларны үстерергә кирәк, әйеме? Аларны аякка бастырырга кирәк. Алла бирсә, кияүләр булыр инде, шуңа ышанып торам, бөтен ышаныч шуңа. Баланың саныннан түгелдер инде ул, аларның һәрберсенә бит әле белем бирергә, укытырга, аякка бастырырга кирәк. Шулай. Сез Инстаграмда бик актив блогерлар һәм сезнең кызыклы-кызыклы видеоларыгыз тамашачыларны кызыксындыра. Мин үзем дә һәрдаим карап булам, барам. Әйдәгез, менә сезнең шушы самоизоляция вакытындагы Видеоларыгызның берсен тәкъдим итик. Әйдә. Карале, карчыгым, бүген туган көнең бит синең. Менә сиңа миннән бүләк. Менә бу матур чәчәк. Картым, рәхмәт. Карале, туган көн булгач, кунаклар җыябызмы соң? Әйе, җыябыз, сәгать өчтә җыелышабыз бүген, барыбыз да. Ничек инде өчтә? Сәгать бит инде 12 тулып китте. Кая әле нәрсә әзерлим соң? Мин барысын да әзерләдем инде, борчылма, карчык, барысын да әзерләдем. Әзерләдем дисең, кая бәлеш исе дә чыкмаган бит. Карале, үзең кунаклар чакырдым дисең. Чакырдым димәдем бит, җыелышабыз дидем, сәгать өчтә бөтенебез дә компьютер каршында скайпта менә җыелышып, сине котлаячаклар, бөтенесенең өенә бәлеш җибәрдем, өчпочмак җибәрдем, гөбәдия җибәрдем десертка, бөтенесенең өенә киләчәк, ә-ә-ә, әнә шулай. Компьютер алдында булгач, бүләге дә булмас инде. Бүләге булды инде, җибәрделәр инде карточкага гына бөтенесе дә, вот. Шулаймы? Әйе, бер пенсиялек җыелды, депутатның пенсиясе хәтле түгел, конечно, но бер гади эшнең Пенсиясе хәтле генә акча килде, малай. Ий, әйбәт булды. Во, әйбәт булды инде. Менә дигән туган көн булачак, компьютер алдында утырып, баяннар уйнап, җырлашып, бәйрәм итәбез, Алла бирсә. Өйдән чыгасы да булмый. Ярар. 50 еллап менә инде без өйдә утырабыз. Туган көннәр, бәйрәмнәрне онлайн уздырабыз. Эх, коронавирус, туган көнем бик шәп уз. Эх, коронавирус, туган көнем бик шәп уз. Нәкъ тә менә шушы видеодагы сымак. Хәзер инде бәйрәмнәрне, туган көннәрне үткәрүнең менә җайлы уңайлы ягын таптык. Ашарга да әзерләп торасы юк, кунакларны әзерләп чакырасы юк. Компьютерда гына җыеласың да рәхәтләнеп үткәрәсең, әйме? Кстати, мин бу турыда, әйме, мин бу турыда инде бер ел элек каядыр сөйләгән идем. Просто кызык өчен генә. Менә э, туй мәҗлесләрен алып барасың бит инде. Менә шунда, мәсәлән, нидер аукцион уздырганда күп кенә кунаклар хәзер онлайн акча күчерә башладылар. Әйе. Айтып алмыйсың нәрсә турында, шулай бит? Мәсәлән, Шулай бармы инде хәзер? Кунакка, кунакка килә дә, әйе, банкетка кунакка килә, әмма ләкин карточкасына күчерә, әйеме? Әйе, әйе, юк, аукционда вакытта, аукционда. Аукцион үткәргән вакытта. И мин берсендә бер туйда шулай дип әйттем. Әйтәм, җәмәгать, болай барса, тиздән без мин шулай әйттем, Э, бу бер ел элек булды. Без хәзер өйдә генә утырырга мөмкинбез. Киләчәктә дим инде, э, кияү кәләш үз өендә бөтен кешегә доставка еды белән генә ризык җибәрәчәкләр, бөтен кеше онлайн аларга акча күчерәчәк, э, конвертында дип әйтәм. Һәм менә шулай өйдә генә һәркем үз өендә утырып, рәхәтләнеп күңел ачачак дип әйткән идем бер ел элек. Күз алдына китерәсеңме? Булат. Менә әйтергә ярамый икән. Накаркал, урысча әйтмешли. Амин дигән вакытта туры килгән. Шулай булган шул. Әйе, э, Рузилә, менә э, син шулай ук бит инде Инстаграмда э, актив тормыш алып барасың. Әйт әле, Инстаграмда шушы менә блогерлык эшчәнлеге ул нинди дә булса файда китерәме иҗатка? Шул якларын аңлатып кит әле менә. Инстаграм челтәре әйбәттә, бик файда китерә. Менә хәзер менә самоизоляциядә ятканда ул нык тыела. Инде төрле шалтыраталар инде рекламага, мәсәлән, теге ашарга алып киләләр, әмма ризыклар берничә тапкыр алып килделәр, менә бүген дә алып килергә тиешләр әле. Шул, менә әйтәм бит, плюсларын гына күрәм мин бу самоизоляциядә. Ә Инстаграмда, Инстаграмда акча эшләп буламы? Инстаграмда эшлисең килсәң, әгәр дә инде тырышып эшләсәң, акча эшләп була. Ә синең үзеңнең менә акча эшләгәнең бармы әле Инстаграм аша? Нинди дә булса файда менә? Юк, акча эшләгәнем юк. Ну, болай акча эшләгәнем юк, юк. Ага. Кызың синең тирәдә йөри бугай, күрсәт әле кызыңны да безгә. Ясминә кил әле хәзер. Ясминә кил әле монда. Ясминә кил. Бер сәгать алды. Ясминә. Яла ул, яла килмим ди, не хочу ди. Килмим ди менә. Ярар, Ясминәгә бездән күп-күп итеп сәламнәр. Һәм инде без телевизор караучыларга Рузиләнең дә Инстаграм тормышын күрсәтеп китик әле. Заманча тренд, менә сез дә шушы трендны дәвам иткәнсез һәм без Ясминәне дә күрдек бит. Менә үзе чыгырга оялган иде, барыбер дә без Ясминәне күрдек. Менә Булат, син инде Тапшыру башланганнан бирле кулыңа гитара тотып утырасың, инде беләбез, кулың кычыта, уйныйсың килә, җырлыйсың килә, кайчан Айгөл җырларга кушыр икән дип инде тыпырчынып утырасыңдыр, әйме? Әйе, уйный башладың. Күптән бит инде. Әйдә, уйна әле, җырла әле, Булат. Бергә җырлыйсызмы, аерыммы? Мин бүген аккомпаниатор. Җырламыйсыңмыни үзең? Әгәр дә менә хәзерге вакытта мине балалар бакчасы заведующийлары караса, беребез аккомпаниатор, беребез җырчы булып, музработник булып эшкә урнаша алабыз. Киләсе Кит. Мин дә исәнне җырлатам бүген. Киттек, әйдә. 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 Теге җырны. Бергеннән син минем дип, назлап сөеп дәшәсен. Бөтен хатын-кызлар шулай гел назланып яшәсен. Назлы кызчыгым син диеп тибрәтәсен кочакта. Бер бәхетле сабый итеп тоям үзем шул чакта. Яратам дисем дә миңа. Күзләремнән үбәсен. Йөрәгемә язып тибә. Сөю шул күрәсен. Бәхет өчен кирәкми тамчы нур җитә. Ачлыгымны шул тамчы нурга Рәхмәт. Афәрин! Безнең эфирга, безнең эфирга үзенең э, матур көчле тавышы белән Рузиләнең кызы һаман кушылып тора, ахрысы, әйеме, Рузилә? Әйе, Ясминә, кил инде монда. Кил монда, кил тиз генә, кил. Без гел Быстренько, кил. без гел Ясминәнең Әйе. Сәлам, Ясминә. Без гел Ясминәнең Ясминәнең тавышын ишетеп торабыз, Рузилә. Я сказала. Он сказала. Әйе, ул әйткән. Ярар, Ясминә, рәхмәт. Инде син бераз э, тыныч кына сөйләшмичә генә карап тор инде кырыйдан, яме? Рузилә, э, син дә бәлки менә үзеңнең берәр матур җырыңны телевизор караучыларга бүләк итерсең, чөнки безнең э, тамашачылар һәрвакытта да артистлар белән аралашканда аларның җырлавына мөкибән, җырлавын яраталар. Әйе, әлбәттә, әйдәгез. Үземнең э, яратып башкара торган җырымны җырлап узасым килә, көтәм. Йөрәгем түрендә, онтылмый күңелемдә, Ул бит син, син диеп кабатлый. Мәхәббәт хакына, сөюләр язына, Кайтып яңадан кайтып Үткәннең тавышы, аккошлар җырында, Былбыллар моңында ишетәм. Өметләр өзелми, вакытлар сизелми, Мин сине һаман да бит көтәм. Бергә йөргән, төшкә кергән Сукмакларның эзләре соң кая? Киләчәккә диеп, без бергә атласак, Үтмәс гомер, үтмәс ул зая. Үткәннең тавышы аккошлар җырында, былбыллар моңында ишетәм. Өметләр өзелми, вакытлар сизелми, мин сине һаман да бит көтәм. Ай, рәхмәт, Рузилә. Менә телевизор экраннарының икенче ягында безнең э, тамашачыларыбыз рәхәтләнеп кул чапканнар дип уйлыйм. Рәхмәт бик зур үзегезгә. Э, Ләйсән, Булат, сорау сезгә. Хәзерге көндә бит инде артистлар э, күбесе э, онлайн концертлар бирә Инстаграм аша. Э, менә бу онлайн концертлар аның э, нинди дә булса файдасы бармы, яисә ул кемгәдер ярдәм итәме, ул кирәкме дип саныйсызмы, Ләйсән? Онлайн концертларга килә. Не ходи, пожалуйста, здесь. Рузилә, мөмкин булса, кызың бераз сөйләшмичә торсын әле, ярыймы? Почмакка бастырып куй әле мөмкин булса. Ярым, ялай. Онлайн концертларга килгәндә, без инде шушы менә бер ай эчендә ике концерт куйдык. Һәм инде э, бик күп э, тамашачы карады. Һәм инде үзебезгә ничектер э, тамашачылар белән аралашу бит инде барыбер кирәк. Күңелгә рәхәтлек алдык инде. Өйдә яткач бит бик җырлап йөреп булмый. Теге тавышка да әзрәк репетиция бит инде ул. Әлбәттә, бөтен нәрсәдән теге файда дип эзләргә кирәк түгел бит инде. Инде монда теге прямой эфир эчендә акча алып булмый бит инде. Тамашачылар өйдә утыралар, алар өйдә, аларга алар телевизордан туйган, алар бәлкем тагын менә тормышның гел шулай бер төрле баруыннан арып, талып, аларның үзләренә дә бер кызык. Чөнки без гел җырлау гына түгел, без шаярабыз, шаяртабыз анда. Без менә шул теге күңелле эмоция, позитив импульслар бирергә тырышабыз. Һәм кичә менә бик күңелле булды. Бер яктан караганда җырлар һаман шул кебегрәк инде. Анда бер икесе алышынган кил, өчәү, дүртәү. Ләкин менә үзең шулай күңелле булып, үзеңнең эмоцияңне, энергетикаңны биреп, син башкаларга да алга таба яшәргә, шул үз изоляцияне тыныч кына күңелле күңелле генә күңелле үткәрергә ярдәм итәсең. Әгәр дә безнең менә безнең кичә ничә ничә мең кеше караган булып чыга. Кичә 12 мең, әйе, 12 меңләп кеше әгәр дә караган икән инде, димәк, алар бит аны караганнар. Димәк, ул кемгәдер кирәк. Әгәр дә безне 5 кенә кеше караган булса да, без ул концертны куйган булыр идек. Булат, ә менә э, тамашачы э, түзеп карап утыра аламы соң э, Инстаграм аша тулаем концертны? Әле туктатмагыз диләр концертны. Без инде кичә теге Зөләйха киносы башланырга тиеш иде. Э, инде сүндерәбез дигәндә дә бер сәгатьтән соң эфир өзелеп китте. Тагыбаттан куштык. Әгәр дә микән тагын бер меңнән артсагыз, концертны дәвам итәбез дигән идек. Шалт тагын бер меңнән артты. Инде өстәмә тагын бер җыр җырлап, шул җырлап та бетердек. Аннан соң Зөләйха да башланды инде менә. Миңа калса барыбер э, шул менә бер меңнән артык кеше аны шушы без э, концерт куйган вакытта карады аларның инде барыбер күбесе э, берсе керә берсе чыга менә шулай э, өзелеп өзелеп карасалар да барыбер бит инде әйе ә бүгенге менә бер тәүлек эчендә алар инде шулай шактый күп иделәр аллага шөкер бу инде безне бик сөендерде һәм инде тагын да сорап яздылар тагын кайчан була диеп Концерт куегыз диләр. Концерт куегыз диләр, безгә концерт кирәк диләр. Әгәр дә тамашачы кирәк ди икән, димәк, без моны эшләячәкбез. Әгәр дә туйдырдыгыз инде дип язган булсалар, без аны әлбәттә инде икенче тапкырында да куймаган булыр идек. Бик яхшы, әйе инде сез барыбер дә ул бит өйдә утырган кеше өчен менә аларның күңелен күтәрергә, нинди дә булса позитив бүләк итергә ашкыну дигән сүз. Һәм Булат бит әле тел остасы да. Җыр гына түгел, сезнең монда менә икеләтә күңелле концерттыр әле аралашу белән. Айгөл. Әйе. Мин бер бер әйтсәм ярыймы? Әйт әле. Менә бу теге э, әлеге дә баягы безнең булды бит инде. Зөләйха күзләрен ача дигән. Әйе. Открывай. Шул кинода бик популярный бер җыр бар. Ай былбылым. Әйе. Шуны җырласак жарыймы? Җырларсыз, әлбәттә. Без түгел, только кызымны җырлатасым килә. Әйе, э, кызыңны. Көтеп тора инде ул монда. Шулай көтеп Кайчан утырамыни? җырлар икән дип. Менә кызларың Әйе. турында мин дә сүз башлармын дигән идем. Кечкенәсе Таңсылу бит әле, әйме? Иң кечкенәсе Таңсылу, уртанчысы Әйе. Зифа, иң олысы Зәйнәп. Хәзер кем җырлый безнең? Басып катырма кешене. Хәзер кем җырлый? Таңсылу. Таңсылу? Таңсылу иң Әйе. кечкенәсе бит. Мин шаяртам инде, Таңсылу беренчесе, олысы. Ә шулаймыни? Ай, ашыккан кечкенә кызыгыз. Рәхәтләнеп, иркенләп ашап утыра. Тәмле булсын. Без кухня өстәле артында утырабыз шуңа. Ярар, ашасын, ашасын, тәмле булсын. Димәк, без хәзер җырлатабыз Таңсылуны. Әйе, Таңсылу Әйдә, килә. Таңсылу. Бу безнең онлайн концертларда да катнаша һәм инде быелгы Сәлам, гомумән сәлам. соңгы әйе, Сәлам, Таңсылу. соңгы елларда концертларыбызда катнашып килә. Киттек. Җырлыйбызмы? Әйдә. Хәзер. Ой, бала бала, ой, бала бала, Агыйделнең камышы. Ой, бала балам, ой, бала балам, Агыйделнең камышы. Таң алдыннан чут-чут килә Сандугачлар тавышы. Таң алдыннан чут-чут килә Сандугачлар тавышы. Ой, бала балам, ой, бала балам, Агыйделдә таң ата. Ой, бала балам, ой, бала балам, Агыйделдә таң ата. Таңнар ата, өзелә үзәк, Җырлата да елата. Таңнар ата, өзелә үзәк, Җырлата да елата. Рәхмәт, молодец. Афәрин, Таңсылу! Сиңа зур сәхнәләрдә чыгыш ясарга язсын киләчәктә. Рәхмәт яусын. Инде сорауны Рузиләгә бирик. Рузилә, син безнең беләнме? Әйе, мин монда. Ә, Менә ә, хәзерге көндә сәхнәдә чыгыш ясау бетте бит инде бөтенләй. Та- Сагынасыңмы тамашачыларны? Ул бик читен түгелме? Ә, Сәхнәдә чыгыш ясамый тору менә шулай озак вакытлар. Бер ияләнгәч, ул үзенә күрә бер теге бөтенләй дә чиргә сабышмыйсыңмы? Дөресен генә әйткәндә, концертлар сагындыра. Ул теге концертларда түгел, менә шунда бергәләшеп бару, юллар сагындыра, ничектер. Бик күңелле йөри идек бит инде без теге иртә таңнан чыгып китеп, үзем теге үзем дә рульдә булгачтын инде чак бик сагындыра концертлар. Ну, нишләтәсең инде? Димәк, шулай язган. Э, көтәбез инде. Инде тиздән, тиздән, Алла бирса, барысы да яхшылап, яхшы җайлангачтын, инде кабат концертларга чыгып, үзебезнең тамашачыларыбызны куандырырбыз дип көтеп калам. Шул. Э, Рузилә, синең, э, белүемчә, синең продюсерың Гүзәлия. Э, Гүзәлия сиңа менә продюсер буларак, ул сиңа кайсы яктан ярдәм итә? Ул ничегрәк менә сезнең иҗат процессы бара? Ул сиңа акчалата ярдәм итәме, сине менә халыкка чыгару буенчамы? Менә шуны безгә бераз ассызыклап, ачыклап кит әле. Э, Гүзәлия белән без бер-беребезгә ярдәм итәбез э, дип әйтә алам. Без инде теге бер-беребезгә кунакка йөрибез. Инде Продюсер буларак, продюсерлык моңа бит катнашмый. Кунакка йөрисездер инде, әлбәттә. Кунакка йөрибез, әйе. Бер-беребезгә кунакка йөрибез. Ул безне теге ничектер э, спасать, спасает шушы ситуациядән русча әйткәндә. Юк, ә менә продюсерлык хезмәте буенча, менә мин шул хакта сораган идем. Продюсерлык. Продюсерлык менә тур, э, туры эфирлар ясыйбыз, бергә тур, туры эфирлар ясыйбыз. Шул. Гомумән, менә э, Гүзәлия синең продюсерың, әйеме? Ул продюсер буларак, э, продюсер бит инде ул җырчыны ничектер менә э, үстерә, халыкка чыгара. Минем соравым э, шулайрак иде. Ну, идеялар, әйе, идеялар бирә инде. Акчалата ярдәм итәме, яисә ул сине продвижениеме, менә шуны сөйләп кит әле. Ничегрәк ярдәм итә ул сиңа, продюсер буларак? Әлбәттә, ул инде аның идеялар белән бик ярдәм итә миңа. Менә төрле белән бер көнне кавер яздырдык, әйдә ди, кавер яздырыйк. Студиягә барып, бер-ике җырга кавер төшердек инде, әлбәттә, Инстаграмга куерга. Шул. Тагын яңа җырлар өстендә эшлибез. Син э, Гүзәлиянең җырларын башкарасыңмы күбесенчә? Күбесенчә, әйе, Гүзәлиянең җырларын башкарам. Продюсер буларак, димәк, ул сиңа җырлар бирү белән дә ярдәм итә инде. Әйе, әйе, җырлар, әйе инде, җырлар бирә. Яхшы. Бергә, бергә сайлыйбыз инде җырларны. Бергә утырып, сөйләшеп. Я, яхшы, аңлашылды. Инде э, мин сезгә менә тапшыру алдыннан әйтеп куйган идем, әйдәгез берәр кечерәк кенә уен уйнап алыйк дип. Э, нәкъ тә шушы уенга хәзер чират җитте. Э, мин башлап җибәрәсем килә Рузиләдән башта. Бу уен шулайрак булачак. Мин э, мәкаль, э, бу уен мәкаль, мәкальләр уены. Мин мәкальне башлыйм. Беренче өлешен әйтәм, ә син инде дәвам итеп бетерергә тиеш буласың. Мин берничә мәкаль әйтәм. Әгәр дә син мәкальне белмәсәң, дәвам итеп бетерә алмасаң, димәк, син йөзең белән маймыл булып күрсәтәсең. Аңладыңмы? Маймыл булып туктале, син күрсәт әле башта. Маймыл булып. Менә әгәр дә булдыра алмасаң инде син маймыл булып күрсәтә алмасаң, мин күрсәтермен обязательно, әлбәттә. Ярыймы? Сөйләштек? Димәк, беренче Әйе, мәкальләр катлаулы түгел, җиңел мәкальләр. Хәзер мин сиңа Э, иң беренчесен әйтеп китәсем килә. Э, ана күңеле балада. Бала күңеле далада. Күңел күзе күрмәсә. Бер, ике, өч. Менә хәзер маймыл булып күрсәтәсең. Инде башта әйтәм. Э, күңел, ничек, ничек, ничек? Күрсәтәм, мин аны күрми калдым. Әйе, менә, о, матур булды, шуның хәтле матур. Ә инде э, мәкальнең э, ахырын, дәвамын э, сорыйсым килә Булат белән Ләйсәннән. Ага, күңел күзе, Ләйсән синнән сорыйм, ярыймы? Сез икегез бер юлы җавап бирмәгез, чиратлап. Күңел күзе күрмәсә? Мин инде Рузиләгә болай күрсәттем. Әйе. Маңгай күзе ботак тишеге. Дөрес, дөрес, әйе. Э, Ләйсәнгә, Ләйсәнгә тагын, тагын э, чираттагы мәкаль. Булыр сыер. Ә? Булыр сыер. Ишетеп бетермим. Булыр сыер ди. Сыер. Белмим. Булыр туйдыр инде. Ай. Әһә. Белмисезме? Булыр сый. Юк. Бер, ике, Юк, өч. әйткән юк. Дәвам итәм алайса. Ә, дәвам итәм, чөнки Булат барыбер дә белмәячәк, дөресен әйтәм. Булыр сыер бозаудан билгеле. Аңладыгызмы? А, булыр сыер бозаудан. Әйе. Ләйсән. Булыр сыер бозаудан түгел, булыр сыер танадан. Менә мәкале дөресе шулай шул китаптан укыдым, китаптан алдым. Ләйсән, инде хәзер синең чират маймылланып алырга. Ике кулыңны тотасың, әйме? Ике кулың белән колакны тотасың, менә ике колакны. И маймылланасың. Әйдә әле. Әйдә, чын йөзеңне күрсәт инде. Әйдә, әй, чын йөзеңне. О, менә бит ничек матур булды. Димәк, инде хәзер Иң матур маймыл минеке. Синеке була да. Э, шулай мени, хәзер менә беләбез инде маймылның нинди икәнен. Һәм э, чираттагы э, минем мәкаль Бик җиңел мәкаль, Булат, монысы сиңа инде хәзер. Синең белән дәвам итәбез. Э, белем алу. Э, энә белән кое казу. Дөрес, дөрес әйттең, әйе. Э, так, авыр, авыррагын бирим әле, авыррагын. Әйдә, сыер кебек авыррагын бир. Әйе, сыер кебек авыр. Үгез кебеген бир инде миңа. Хәзер карыйм әле, хәзер карыйм. Монысы да җиңел, монысы да җиңел. Бауның озыны. Син Син балаңның теге мәктәптә китабын ачып утырасың, менә татар теле әдәбият дәресенә. Әйе, әйе, шуннан иң яхшыларын сайлап алам. Бауның озыны. А? Бауның озыны. Бауның озыны. Сүз. Сүз. Бауның озыны. Бауның озыны. Сүзнең. Бер. Юк, юк, вариантлары юк хәтта. Ике, өч булмады. Бауның озыны, сүзнең кыскасы яхшы. Беләдер инде бу мәкальне. Ә, юк, монда алай монда кирәк. Бауның озыны яхшы диергә кирәк. Юк, бауның озыны, сүзнең Ага. Аннан мин уйлап торам тиешем, бауның озыны яхшы булгач. Бауның озыны, әй, мин бит мин бит әзрәк подсказка бирдем. Бауның озыны сүзнең сүзнең дип әйтеп карадым. Мин маймыл булыр. Әйе, май. Бик матур. Күренмәде. Бик матур маймыл булдың, күрдек без сине. Әй, о, чын маймыл Булат, Алла бик матур маймыл. Профессионал. Әй, профессионал чынлап та. Инде хәзер әйдә миңа да биреп карагыз шул э, мәкальләрне. Мин әзер. Э, Булат, син бирәсеңме? Юк, Ләйсән әзер әле сиңа бик катлаулыны. Ой, Алла. Әйдә. Әнинең яраткан мәкале бар. Ашка камыр бастырма, дип әйтә ул. Һәм ахыры Тукка. Әйе. Дөрес, дөрес, әйе. Тукка. Белмим, нәрсә соң әле, тукка. Әйдә, әйдә, Ашка камыр бастырма, тукка. Белмим. Тукка. Син кем булып күрсәтәсең? Тукка ашарга бирмә. Ә? Тукка ашарга бирмә. Юк. Тукка казан астырма ди. Ә, аңлашылды. Мин нишлим инде? Май булып буламы шулай? Юк, әтәч булып кычкыр. Әтәч булып кычкырам менә. Йо, йо, йо. Түгел инде, име? Ярар, әтәч тә кызык түгел. Ишәк булып. Бар икән күрәселәрем. Ярар соң. Ярар. Монда минем бит инде теге, ни, э, колаклар, аңладыгыз инде, әйме? Әйдә. Күренә, күренә. И а, и а, и а. Ә, нормально. Булдымы? Ярар, тагын биреп карагыз инде. Әйдә, мин, мин бирәм. Тик ишәк булып кычкырмыйм җитәр ансы, ем. Әгәр дә, кара, тыңла. Сыйларга сыең булмаса, Өеңә кунак чакырма. Юк, менә килгән инде ул сиңа. Сорап тормаган килгән. Сүз белән сыйла. Менә килеп кергән, сыйларга сыең булмаса, нәрсә ди? Нәрсәң булсын ди? Хет, хет, нәрсәң булсын? Чәең булсын. Ә? Чәең булсын. Тәмле телең булсын. Менә, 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 бик якын, Айгөл. Тәмле. Сыйпарга телең булсын ди. Дөрес. Ә, менә бит. Дөрес инде, дөрес әйтеп бетердем ич инде, әйе. Бик дөрес булды бу. Мәгънәсе дөрес. Молодец. Рәхмәт. Инде Рузилә дә биреп карасын берәр сорау, әйме? Мин хәзер ишәк Рузилә? Әү. Син дә биреп кара инде миңа берәр э, мәкаль. Яхшы сүз, яхшы сүз җан азыгы. Яхшы сүз җан азыгы, начар сүз э, Яхшы сүз җан азыгы, начар сүз. Начар түгел. Усал сүз. Юк. Яхшы сүз җан азыгы. Я. Яман сүз. Әйе. Күңел газабы түгелме? Күңел газабы что ли? Баш газа, баш баш бәласе. Дөресме? Баш азыгы. Нәрсәсе? Азыгы. Баш. Баш. Баш, аңладым. Дөрес әйттем ич инде, әйме? Юк, юк, юк. Дөрес булмадымы ни? Мин нишлим инде хәзер? Нәрсә эшлим дөрес булмагач? Дөрес әйтмәдеңме ни син? Дөрес әйттем дим бит, әнә Булат әйтә дөрес әйтмәдең ди. Юк, юк, тагын ишәк булып кычкыртасы килгән иде. Юк инде әйттем ич. Ошап китте Булат та. Ярар, мәкальләрне төгәллик инде, мәкальләр бик күп алар. Әйдә, менә тагын берне генә әйтим әле барыгызга да. Әйдә, кем җавап бирә, әйме? Ләйсәнгә дә күрсәтмим. Бавырга буе җитмәгән. Менә киләсе ай белән дә бәйле әле ул. Анда шундый сүз бар. Бавырга буе җитмәгән, нәрсә дияр? Башкага бер дә җитми. Яисә, яисә, анда вина эленеп торган виноградка буе җитмәгән нәрсә дип әйтер? Колгага буе җитми. Юк, мин бүген мин бүген ураза дияр. Әһә. Шундый бер мәкаль. Ничек микән кайсыгыз белә? Бит Шулай булдымыни ул ахыры? Әйе. Бар икән күрәселәр. Алай булгач инде мин дә мин дә соңгы бер мәкальне генә әйтәм дә, соңгысын. Дыр белән бугайны чәчкәннәрдер ди бугай. Нәрсә? Дыр белән бугайны чәчкәннәрдер ди бугай. Нәрсәдер, нәрсәдер бодайдыр инде анда. Дыр, дыр белән бугайны чәчкәннәрдер ди бугай. Рузилә, син белмисеңме җавабын? Мин, юк, мин белмим бу. Юк, сәнемдә юк хәтта. Әйтимме? Үсмәгәндер, үсмәгәндер ди бугай. Әйе, һаман дыр белән бугай булгач инде аны чәчкәннәрдер бит инде. Чәчмәгән дә булырга мөмкиннәр, үсмәгән дә булырга мөмкин. Аңладыгызмы? Дыр белән бугайны чәчкәннәрдер ди бугай, үсмәгәндер ди бугай. Булды бу. Алкышлыйк әле бер-беребезгә. Инде, э, инде тапшыруны түгәрәкләр алдыннан сезгә менә э, шундый э, Сорау бирәсем килә, бу инде бик популяр сорау. Рузилә, сиңа э, кыска гына итеп җавап бир әле. Э, әгәр дә самоизоляция беткәч тә, син иң беренче итеп нәрсә эшләячәксең? Мин иң беренче булып магазинга чабам, ресторанга барам. О! Дус кызларым белән күрешәм. Шул. Бик күп синең планнар, әйме? Ә Булат Ләйсән, менә самоизоляция беткәч тә сез нәрсә эшләргә җыенасыз? Иң беренче итеп. Башта хатынны тыңлыйсың килә. Мин иң беренче чиратта баланы садикка илтәм. Хыялландың әйме шуңа. Әйе. Ә Булат Мин балаларны мәктәпкә илтәм, каникул булса да. Шаяртам, әлбәттә. Бер якын туганнар белән бергәләшеп җыелышырга иде шул теләк. Яхшы. Менә Ләйсәннең якын туганнары, Алайса, үзебезнең якын туганнар Туган көнне дә шушылай Zoom аша үткәрдек бит. Skype аша гына. Skype аша. Әйе, тиздән инде менә бөтенебез бергә аралашып, э, күрешеп яшәргә насыйп булсын. Э, шушылай менә экраннар аша гына түгел, күзгә күз карашып очрашырга насыйп булсын безгә сезнең белән, э, Булат, Ләйсән, Рузилә. Тиздән шушы зәхмәтне, шушы чирне җиңеп, матур итеп, гөрләп яшәрбез, Алла бирса. Саубуллашам. Зур рәхмәт сезгә. Саубуллашабыз. Якынлашып килүче Рамазан ае белән сезне һәрберчагызны да, телевизион тамашачыларыбызны. Рәхмәт шушы тапшыруга чакырганыгыз өчен. Әйе, очраштырган өчен тамашачылар белән. Уңышлар сезгә, яме? Рәхмәт. Төшенкелеккә бирелеп ятмыйча, барысы да яхшы булачак, төшенкелеккә бирелмәгез. Сау сәламәт булыгыз. Рәхмәт бик зур чакыруыгыз өчен. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Э, Рамазан ае мөбарәк булсын, хөрмәтле милләттәшләребез. Э, без өйдә тапшыруы тәмам. Сау булыгыз.